Мин бала чагымда күбрәк дәвәни белән дәвәти янында үстем. Һәм менә шулай җәйнең эссе бер көнендә Сабан туе алдыннан Сабан туйда ат чабышы булачак дигән хәбәр ишеттем. Мин атларны бик ярата идем. Һәм дәвәтиемнең аты бар иде. Ул ат белән мин гел ул атны үзем йөртергә тырыша идем, үзем ашата идем мин ул атны. Аның исеме Йылдыз иде. Һәм шушы хәбәрне ишетүгә мин инде уйлап куйдым. Мин Йылдызга атланып Сабан туенда чабырга тиеш дип. Һәм Сабан туй көне җиткәч, мәйданчыкка атлар җыелды, чабышкылар, һәм карыйм, монда бер генә кыз да юк. Бөтенесе дә малайлар. Ләкин мин куркып калмадым, атыма менеп атландым да, һәм без чабышка киттек. Башта ничектер беренче булыбрак барган кебек идем, аннан соң икенче урынга калдым, өченчегә калдым, һәм ат каты сикерткәнгә күрә эшләрем дә орта башлады. Шуннан соң инде 4нче итеп без бер малай белән килеп җиттек. Шулай итеп шушы бәйге тәмамланды, һәм аттан төшүгә миңа менә шушындый матур яулык бүләк иттеләр. Мин Сабан туеннан йөгереп кайттым да, иң беренче дәвәниемне кочаклап алып, менә шушы яулыкны дәвәниемә бәйләтеп куйдым. Дәвәнием аңа бик сигенде, бик шатланды, һәм ул аны бик яратып киде, салмыйча киде ул аны. Һәм инде дәвәнием мәрхүм булгач, мин аның шушы яулыгын дәвәнием истәлеге итеп үземә алдым. Һәм мин аны үземдә саклыйм, кирәк вакытта мин аны киеп тә йөрим. Менә шушы яулыкка карагач, дәвәнием искә төшә, бала чак елларым искә төшә.